Гүзәл Галләмова. Түз йөрәк. Икенче кисәк. Авылым, язмышым. Беренче бүлек. Мәктәп бакчасында практика узучы югары класс укучылары су сипкечләрен куеп, түгәрәкләнеп бастылар. Безнең күрше мәрхүм Госман абыйларның йортына 3 баласы, хатыны һәм аның әнисе белән Рафис абый бөтенләйгә кайтасы икән. Ул Вәсилә апаның абыйсымы, энесеме бугай, әйеме? Энесе икән. Ерактан Вәсилә күренде. Вәкилә, иптәшләр, диде Раил һәм су сипкеченә ябышты. Үзенә игътибар иткәнне яраткан Раилнең һәр укытучыга үз атамасы бар. Яраткан химия укытучысын шулай кыска исем белән атый ул. Таләпчән булгач, бераз шүрли, шуңа куштанлана да. Укучылар, тиз генә тәмамлыйк та кайтырсыз аннан, диде килә-килешкә Вәсилә апалары. Раилдән башкалар барсы да эшләренә тотындылар. Без кайтырга ашыкмыйбыз, апа. Сез эшләткән көнне рәхәт. Раил һәр вакыттагыча укытучыны төше телләнеп көтеп алды. Апа, сезнең энегез бармы ни? Әйе, Раил, минем бер туган энем бар, диде укытучы. Ни, авылга кайталар дип ишеткән идем. Укучысының сүз булсын өчен генә сүз әйткәнен белсә дә, сорауларына тулы итеп җавап бирде Вәсилә. Әйе, шулайрак иде ниятләре. Минем туган нигеземдә дә матур тормыш гөрлиячәк, Раил, Алла бирсә. Вәсилә укучыларны заткач, мәктәп бинасының өске катына күтәрелде. Бүген мәктәптә алар икәү генә иде. Ялдагы директор вазифасын үз өстенә алган Вәсилә һәм өлкән укытучы Гөлмәрьям. Пенсиядә булса да, ул аман укыта иде әле. Дөресрәге, үзләрен яшь укытучы чагында аналарча кочагына сыйдырган, кирәк чакта киңәшен биргән, тиешле урында ачуланган, эшнең нечкәлекләре белән бер рәттән тормыш сабагына өйрәткән остазларын җибәрәсе килмәде коллективның. Гөлмәрьям апа, рәхмәт сезгә. Рафисны авылга кайтырга ымсындыргансыз. Гомер буена әниебез булдыгыз сез безгә. Рәхмәт яусын, диде ул, укытучысына рәхмәтле күзләре белән карап. Кайтсын әле, кайтсын. Хатыны да укытучы икән бит. 3 бала, 3 укучы дигән сүз ул. Класста 6-7 генә бала укый бит хәзер. Нәрсә дип бу мәктәпне салырга чабуладык без? Укучыларда булмагач. Алдан кайгыртырга кирәк. Укучыбыз Рафисның ничә еллар буе заводның мактау тактасында тору белән бик горурланам. Авылга кайтса да югалмас ул. Колхозга агроном кирәк дигәнә. Беләсеңме, Вәсилә, анда бабагыз каны уйный. Беләсең, әниегезнең әтисе Нурәхмәт абый нинди авыр елларда колхоз председателе булган кеше. Рафисның мәктәптә укыганда ук тырыш малай булуын, ташып торган энергиясын файдалы, дөрес юнәлешкә салып, һәр эштә активист итәргә тырышуымны сөйләп алдым әле синең класс укучыларыңа. Минем инициатива белән дружина советы председателе булды ул. Күңелем белән сизәм, ул күтәреләчәк әле. Хатыны нинди кешесең? Хатын зур роль уйный бит ир-ат тормышында. Яшерен батырын түгел, әнә, үги анагыз баһадир буйлы әтиегезне ни эшләтте. Ә сез ниләр генә күрмәдегез? Киленебез Гөлфинә алтын, Гөлмәрьям апа. Күзләр генә тимәсен аларга. Бик шатмын. Хатыннан уңу зур бәхет иргә. Малатсы, үз юлыгызны таптыгыз. Әрәм була бу балалар дип бик борчылган идем сезнең өчен. Вәсилә укытучысын кочып алды. Рәхмәт апа, гомер онтасым юк. Сез чыгардыгыз безне олы юлга. Бер ноктага төбәлгән карт укытучы гүя аны ишетмәде дә. Атадан бала яшь кала. Күп эшләр башкара. Я ярый, Вәсилә. Кайтабызмы инде? Икенче бүлек. Яңа гына эшкә тотынган колхоз председателе Фәргать хуҗалыкны үзенең нык кулына алды. Иң беренче эш итеп чәчүлек орлык кайгыртты. Бу эш элекке дуслык хакына хәл ителде. Язгы кыр эшләре өчен тиешле акчаларның Ак юл колхозына кергәнен көтмәде генә түгел, керәсенә ышанмады да. Көтәр вакыт та юк иде.
не булса шул булыр дип, хакимият тарафларына юл алды. Ак юл колхозы вәзгыяте шәптән булмаганга, ул барына да әзер иде. Шамил Гарипович, шәшүлек орлыгын кирәк кадәр юнәттем. Ягулык белән булышмассыз микән, диде ул, исәнләшү белән үк исполком председателеннән аз гына да өметен җуймаган хәлдә. Гүя кабинетына таркалып барган колхоз өчен җанын бирергәй булып 3 көн буе чапкан, үзеннән күпкә өлкәнрәк яшьтәге председатель кермәгән Шамил Гарипович битараф кыяфәттә өстәлдә яткан кәгазьләрдән күзен дә алмады. Бераздан күзлек өстеннән ваемсыз күзләрен төбәп, халык сөекле хуҗасына ягулыкны үзе табып бирергә тиештер, хөрмәтле Фәрхәт Сәхип Гәрәевич, диде ул ачыктан-ачык. Киная сүз Фәргатьнең йөрәгенә шырпы булып кадалды. Ләкин нык булырга кирәк иде. Бүлмәдә бер мәлгә авыр тынлык урнашты. Гафу итегез, Шамил Гарипович. Ак юл колхозы хезмәтияләре Шамил Гариповичның рәхим шәфкате киң дип сезгә юллаганнар иде шул. Аның тавышындагы ныклык киная тунына күчте. Моны исполком председателе дә сизде. Ялгышканнар, димәк, Фәргать Сәхип Гәрәевич, диде ул. Нурәхмәтнекеләр курка белә торганнардан түгел иде. Фәргать коры гына саубуллашып чыгып китте. Үз дигәненә бирмәгән өчен ак юллыларның күп михнәтләр тотыйсын яхшы аңлады ул. Ярсудан машинасын куып авылга элдерде. Ничек тә чәчү эшен башкарып чыгарга, авырлыкны җиңәргә, халыкта эшкә кызыксыну уятырга кирәк, диде ул үз-үзенә. Соңгысы тагын да авыр мәсьәлә иде шул. Тормыш тәҗрибәсеннән чыгып белә. Югалган ышанычны кире кайтару кайда да авыр. Крестьянны җирдән айыру бик яман нәрсә. Ул җиргә бүтән кире кайтмаячак. Гырур, чын ир кеше җирдән, гаилә тормышындагы хыянәтчел хатыннан йөз чиергән кебек, рәнҗеп китә һәм башка әйләнеп кайтмый. Ә җирнең ни гаебе бар? Бер гаепсез җир ана Шамил Гарипович кебек 200 җитәкчеләрнең гаебен үз өстенә ала. Эх, гаделлекнең очына чыгарга ярдәм кирәк чакта кая йөри бу фәрештәләр? Йөрәк ярсуына чыдый алмыйча, бер гаепсез фәрештәләргә тел тидерде Фәргать. Кичәге җыелышта нәрсә диде пенсия яшенә җиткән тракторист Әсхәт? Ничә ел бушка эшлим? Син ни хикмәт кыландыра алырсың икән инде? Минем җиткән 3 балам бар. Укытырга, кеше итәргә кирәк ич аларны. 3 тюк печән, 2 центнер зерно белән нишләп була, диде. Тырышырбыз диюдән узмады шул Фәргать. Ничек тә халыкның өметен җуймаска, ничек тә бөртекне җиргә кертергә. Эй, Ходаем, ташлама. Сибәләп яуган яңгыр ишеп ява башлады. Җирдә дым бар. Ничек тә чәчәргә. Җир кадерен белгән Нурәхмәт абыйның җаны чүп үләне баскан кырларны күреп, ахирәттә тынгылык тапмас. Кырларның мыскал җире дә ташландык хәлдә булырга тиеш түгел. Түгел. Ничек тә чәчәргә. Уйларның иге-чиге юк иде. Фәргать көннән-көн үзендә дуамал көч тойды. Йөзе чамасыз кырысланды, халкы нык үҗәтләнде, бер Аллага ялварды. Бер аннан гына өмет итте. Дөрес, мәрхүм Нурәхмәт абыйсының да туганлыгы зур ярдәм булды аңа. Көзен түләү шарты белән күрше колхозның карт председателе арпа ырлыгы бирсә, тагын бер якын танышы ягулык бирде. Фәргать атна буена сузылган зур киеренкелектән аз гына сулу алды. Карт Әсхәтнең йөзендә нур уйнады. Фәргать аның куанып эшләгәнен яхшы тойды. Димәк, азмы күпме ышаныч яуладым дип сөенде ул. Йокламыйсың ахыры, диде Фәргать иртән иртүк күрешкәндә. Язның бер көне ел туйдыра. Мәсхәрәгә калдырдылар җыен шалапут авыл хуҗалыгын. Барсын да уйласаң, ничек йокламак кирәк? Йөрәк сыкрый бу мәгънәсезлеккә. Гадәттәге сабан туе атнасы җитеп килә. Ә без чәчә башладык кына әле. Башлану яхшы ансы. Маладис, күрәм сине. Ходай ташламас боерган булса. Әнә, яңгырларын безнең уңышка бирә. Тишелер, Алла кушса, җирнең дымы бар дип сөйләнде ул.
2 көндә 65 гектар чәчтек. Шулай эшләсәк, 5 көндә төгәлләрбез дип уйлыйм. Быел 250 гектарлы шикер кырына чәчә алсак, шикер итәргә кирәктер. Мин дә шулай дип уйлыйм, энем. Әйдә, Әсхәт абый, бүлмәгә керик, диде председатель, Әсхәтнең иң башына кулын салып. Мин кереп тормам. Трактористның эше кырда, әкрен генә чыгып китим. Бер төн эчендә кырларымны сагындым. Җил кискән кара кучкыл йөзле Әсхәт ак тешләрен күрсәтеп елмаеп җибәрде. Шушы якты чырайлы агайны күрү, аның белән аралашу да Фәргатьнең йөрәгенә сары май булып ятты. Ялгыз түгел ул. Бүлмәгә агроном Фатих килеп керде. Ул шактый күңелсез иде. Исәнмесез? Гариза әйтә башлаган җөмләсен өзеп, кәгазь бите сузды. Үзе әрнүле күз карашын читкә юнәлтте. Фатихның гадәти булмаган халәтеннән шомланган Фәргать Гаризаны укыгач торып басты. Тәрәзә буена килеп, озак кына еракка, кырларга карап торды. Аннан кисәктән Фатихка борылды. Берни сорамагыз, берни әйтмим, диде Фатих, ашыга төшеп. Аңлыйм мин, шуңа сорамыйм. Кул куяргамы? Куегыз, рәнҗемәгез миңа. Минем дә кешечә яшисем килә. Фәргатьне битараф халәт чолгады. Аңлыйм, хәерле юл, диде дә, кискен хәрәкәт ясап, зур итеп имзасын куйды. Ул авыр, салмак адымнар белән чыгып киткән Фатих артыннан озак итеп карап торды. Ишек ябылуга йодрыгы белән өстәлгә сукты. Әмма аның белән генә йөрәктән әрнү китмәде. Башын учлары белән кысып, чиксез нәфрәткә батты. Йөрәгендә кузгалган давылга түзә алмыйча, торып, әрле-бирле иренде. Нурәхмәт заманыннан калган борынгы көзге каршына килеп басты. Күз карашы белән сөзеп, көзгедәге чагылышына карады да үз-үзенә. Үкенергә җаным соң инде. Кем юлына каршы төшкәнеңне ныклап уйламагансың. Инде ни булса да алга, иптәш Сәхип Гәрәй улы. Орлыгын да, ягулыгын да таптың. Агрономын да тап, диде. Өстәл артына утырып, бар кешене күз алдыннан кичерде. Кинәт аның күз карашы яктырып китте. Ул сикереп торды да ишеккә ташланды. Бүлмәсеннән чыкканда, механизаторлар җыелып беткәннәр. Фатихның эштән китүе аларны аптырашта калдырган иде. Шуңа борчу катыш сораулы карашларын председательгә төбәделәр. Ялганлыйсы да, чын барлыкны да әйтәсе килмәде аның. Аннан сүз көтәләр иде. Ул моны яхшы аңлады. Газиз авылдашларым, зинһарлап әйтәм, эшлик, тырышыйк. Бу сүзендә чарасызлык да, ялыну да, чакыру да бар иде. Чәчүне төгәллик, киңәшне Әсхәт абзыегыздан алыгыз. Ул белә, мин эш буенча киттем. Озак тормам, диде дә, машинасына утырып, калага Рафисларга юл алды. Исәбе, Рафис эшкә киткәнче барып җитү иде. Хатынсыз тормыш, тормышмыни. Аннан-моннан капкалап тамак туйдырган Рафис, фатир ишеген бикләгәндә, үзен зарлы бер ялгызак дип уйлаган иде. Ялгышты. Подъезд ишегендә үк Фәргать белән бәрелештеләр. Фәргатьнең кыяфәтеннән дә моңзар ташый. Берәр нәрсә булган ахры. Рафисның иң беренче уе шул булды. Ул исәнләшергә дә онытып, абыйсының күзләренә төбәлде. Энекәш, борчылма. Мин үз проблемаларым белән килдем. Исән саулар барысы да, диде ул күрешкәч тә Рафисның уйларын укыгандай. Күрәм, эшкә ашыгасың. 2 җөмлә сүзем гызрым бар. Беренчесе, кайт авылга. Икенчесе, коткар мине. Рафис абыйсының чарасыз күз карашын күтәрә алмады, югалып калды. Шулай да үз сүзен әйтә алды. Авылга кайту ишек ачып ябу гына түгел бит, Фәргать абый. Мин бит җәй рәхәте өчен генә кайтардым гаиләмне. Ә сез барыгыз да әкият уйлап чыгардыгыз. Тыңла әле, үкенмәссең. Заводларда, ваучер-маучер дигән булып, капиталистлар кулына күчеп бетеп баралар.
Мұны политикадан хабардар булмаган авыл кешеләр дә яхшы аңлый. Дөньялар булганды. Эшсезлек, авылда эшсез булмабыз. Без Нурәхмәтнекеләр бит. Уйла әле. Минем агрономым юк. Агроном. Рафис җиргә төбәлде. Һәм кыры гына әйтеп куйды. Колхозга агроном кирәк булган өчен генә мондагы фатирымны ташлап авылга кайтыйммы? Мин бит әле яңа эшкә урнаштым, абый. Фәргатнең чигенергә исәбе юк иде. Рафис, син туган нигезеңне дә уйларга тиеш. Халык каян алып сөйлидер, имеш, синең кайтырга уең бар икән. Бәлки, бу нигезеңнең хуҗасыз калуы һәм соңгы вакытта анда гаиләң белән күренүең авылдашлар күңеленә хуш килү белән бәйледер. Юл чатында абыйсы белән аерылышканда, Рафис берни ышандырмады. Фәкать уйлармын дип кенә әйтә алды. Эштә ул төрле уйларга бирелде. Эше эш булмады. Атна уртасы дип тормады, иртән эшкә килеп җитү нияте белән эштән соң авылга кайтып китте. Фәргатьтә үҗәтлек көчле иде. Оста оештырды. Рафисның кайтуын ишетү белән хатыны Фәнияне алып, Рафисларга барып керде. Алар бергәләп тә, аерым утырып та киңәшләштеләр. Нурәхмәт бабай истәлекләрендә барладылар. Бөтенләй кайту мәсьәләсендә Гөлфинәнең каршы килмәве, абыйсының чарасыз калуы, барында ишетеп утырган Таифәнең йөзенә ризалык чалымнарын чыгаруы, ике кызының шатланышып сикерүләре Рафисны хәл иткеч адым ясарга мәҗбүр итте. Ул икеләнүен җиңеп, «Ярый, хәерле булсын», диде. 3-нче бүлек. Күңеленә куаныч оялаган Вәсилә ятагында әйләнде, тулганды, әмма бер уянгач йоклап китә алмады. Ире бүген өйдә юк. Ул калага тәүлекләп эшли торган бер оешмага урнашкан иде. Әле торырга иртәрәк. Шулай да боргаланып ятканчы дип, торып юынды да урамга чыкты. Килен булып туган йортының бәрәңге бакчасы артындагы тыкрыкка гына төште ул. Туган йорты күз алдында гына булды. Бүген ул якка куаныч белән карый Вәсилә. Анда тормыш гөрли. Анда сөенер нәрсә бар. Озак кына уйланып басып торган икән шул. Аягы юешләнгәнен тойды. Капка төбендәге чирәм көндезге төсен үзгәрткән. Галәмнең чиста, иртәнге саф, шатлыклы күз яшьләре төшкән дә, яшел төсе ачылып киткән. Вәсиләнең күзләреннән дә шатлыклы күз яшьләре тибрәде. Ничек куанмасын ди ул. Күп еллардан соң туган йортына карап, канәгать хис кичерә бит ул. Аллага шөкер, әнинең рухы да сөенәдер. Яшьле күзен кыса төшеп, туган йортына карап торды Вәсилә. Бүген ул шунда бара. Өй юарга сөйләштеләр. Иртәнге эшләрен эшләргә, үзенә гаилә бәхете табарга тырышкан өенә юнәлде. Туган йортына барганда, шуны исенә төшерергә тырышты. Кайчан юдылар икән алар соңгы тапкыр йортларын. Әйе, җиткән кыз булып үзен сорарга килер алдыннан үзе юган иде. Аңарчы? Әниләре Әминә өй юганда, Вәсилә дә, Рафис та кечкенә иде. Хәтерли әле. Буе җиткән кадәр санап, 6 бүрәнәне юды. Буш калган өйдәге һәр сүзнең кайта авазын ышатып, Рафис әледән-әле яңгыравык аваз чыгарып йөрде. Күңелле чаклар. Шул еллардан бирле өй юу дигән нәрсә булмады. Көн кояшлы иде. Урын җирләрне рәшәткәгә элеп чыктылар. Таиф апа, син балаларны карарсың инде, яме? Монда юешләнеп буталып йөрмәсеннәр, диде Гөлфинә, эшне тиз тотарга уйлап. Таифа өлгергәнче Вәсилә әйтеп салды. Юешләнсеннәр, алыштырырсың, Гөлфинә. Файдалары аз булса да, иң мөһиме, кулларына чүпрәк алып, өй юуда катнашсыннар. Аңнарына сеңә ул аларның. Вәт дөрес әйтәсең, диде Таифа Вәсиләнең сүзен куәтләп. Безнең апа стажлы педагог. Балалар психологиясын яхшы белә дип әйтергә кирәк, тапты Гөлфинә. Нинди педагог монда? Эш кыз бала үстерүче ана мин, вәссәлам. Әле килгәндә исемә төшердем. Әни безне иркәләп тормады, һәр эшкә тартты. Тәрәзә төбенә дә юньләп буем җитми иде, өй юышканда.
Рафис та тегесен монысын чыгарышып, эштән кызык табып йөрде. Тайфа кичкенә чиләкләргә җылы су салды да, ике кызның җиңнәрен сызгандырып, кулларына берәр чүпрәк тоттырды. Чиста булсын дип юыгыз, яме? Без Илмир белән сезгә көч биреп торырбыз дип, кызларны стена буена бастырып куйды Тайфа. Үзе кызларның тырышканын күреп, Гөльяр кызлары бигрәк уңган. Кемгә бирербез икән дип шаяртты. Гөльярда уңган кызлар булмаган, Тайфа апа. Әнә, әтиләре башка җирдән өйләнгән дип күз кысты Вәсилә. Менә бит нинди комплимент дип уенны күтәреп, өйне яңгыратып көлде Гөлфинә. Вәсилә, нигә Гөльяр дип аталды икән авылыгыз? Вәсиләнең кәефе шәп иде. Гел шаяртасы килеп торды. Мин беләм аны, Тайфа апа. Хәзер сөйлим. Ә Гөлфинә Вәсиләнең һәр шаяртуыннан көләргә әзер иде. Ике вариант яши халык хәтерендә. Беренчесе, ике гашыйк бер-берсен сөешкәннәр. Аларның берсе инешнең бу ягында, икенчесе икенче ягында яшәгән имеш. Егет түбән катламнан булганга, ул безгә тиң түгел дип, кызны аңа кияүгә бирәселәре килмәгән. Ике як дошманлашып, хәтта егеткә инешнең бу ягына чыгып йөрүне, кыз белән очрашуны тыйганнар. Егетнең мәхәббәте көчле булган. Сөйгәнем күренмәсме дип, ул инеш яры буйлап әрле-бирле йөргән. Ә кызны егет яр буеннан кайтып киткәч кенә чыгаралар икән өйдән. Кыз да егетне сагынып, икенче яр буенда йөргән. Имеш, аларның саф мәхәббәте хакына баскан эзләреннән кызыл гөлләр шытып чыккан. Икенче варианты да бар. Бәлки, шуның дәвамыдыр, ул кем белә. Имеш, бу исемсез инешебезнең ике ярында да гөлләр үскән. Баһадир бер агай бу гүзәл табигатькә гашыйк булган да, казык кагып шунда өй салган. Ә атамасын Гөльяр дип кушкан. Кызыклы икән. Миңа беренче варианты ошады, диде Гөлфинә. Ә ник хәзер ярларында гөлләр үсми, чүп ямсызли? Чөнки яшьләр мәхәббәтне зурламый башлаганнар. Баскан эздән гөлләр үсү түгел, күңелдәге саф хисләргә аяк сөртүләр еш кабатлана. Саф мәхәббәт әкиятләрдә генә торып калды хәзер. Алай диме, апа? Бар ул саф мәхәббәт дип кычкырганын сизми дә калды Гөлфинә. Гөлфинәнең тавышын күтәреп каршы төшүе кызык килеп чыкты. Тайфа да, Вәсилә дә тыйынкы гына көлделәр. Я, Гөлфинә, шаярып кына әйттем. Әллә инде Рафиска булган мәхәббәтеңне рәнҗеттемме? Диде ул бераз җитдиләнеп. Мәхәббәт дигән нәрсә елга инешләр кебек ике яклы булса да, баскан җирдән гөлләр үсә дигәне әкият димәс идем, дип куйды Тайфа апа. Тын калдылар. Килешәм, Тайфа апа, диде Вәсилә. Менә бу сызыктан кермә минем якка, дип шәрелдәде Алсинә. Барысы да шул якка борылды. Алсинә анда юеш, монда кыры дип, стенага бармагын төртеп күрсәтеп тора иде. Тиз генә йөгереп килгән Тайфа, «Эй, балакаем, стена җитә, югына син», дип баланы җайлап китте. Тырышып стена белән идән тактасы арасына кысылган сары төстәге пластмассаны алып маташкан Гөлгенәне үз мәшәкате бетергән иде. Алсинәнең шәрелдәгәненә күтәрелеп тә карамады. Ниһаять, ул әйберне тартып чыгарды. Вәсилә 5 кыл дип ижекләп укыды ул линейкага кырып язылган язуны. Түшәм юган Вәсиләнең кулыннан чүпрәге шап итеп идәнгә килеп төште. Нәрсә? Минекеме ул? Бир әле, җимешем. Каян таптың син бу истәлекне? Диде ул, кулына линейканы алып. Өстәлдә басып торган Вәсилә, күңелсезләнеп, линейкасын кулында әйләндергәләп торды. Күп сыздым мин бу линейка белән. Башта туры итеп, аннан кыек итеп. Мизгел эчендә математика дәресе исенә төште. Берничә көн башы әйләнгән Вәсилә ул көнне партадан кузгалмады диярлек. Дәрестә циркуль белән түгәрәк ясый алмады. Линейка буйлап туры сызык сыза алмады. Моны күргән укытучы: «Вәсилә, линейкаң тигез түгелме әллә синең?» дип аркасыннан сыйпап үтте. Вәсилә дәшмәде. Дәресләр бетте. Көннән-көн үз эченә йомыла барган чарасыз Вәсилә су кебек дулкынланып торган коридор аша стенага тотынып чыгу юлына барды. Классына кирип барган Гөлмәрьям коридор башыннан ук килүче
сүлпән хәрәкәтле Вәсиләне күреп, көтәргә булды. Исәбе, имеш-мимешләр ишетелгән бу гаиләдәге балалар тормышын күбрәк ачыклау, сораштыру иде. Ләкин Вәсилә 3-4 адым атлау белән коридор идәненә йығылды. Апа, рәхәт мәктәп елларын исеңә төшердең ахыры, диде Гөлфинә сервантны эткәндә, Вәсиләнең һаман да линейка тотып басып торганын күреп. Әйе, диде Вәсилә күңелсез генә. Сервант артыннан берничә фоторәсем идәнгә төште. Гөлфинә һәр берсен кулына алып карады. Апа, бу әти янәшәсендә әниегездер, әйеме? Күргәнем юк иде, диде ул, фоторәсемнең берсеннән күзен ала алмыйча. Кая, бир әле. Фоторәсемне кулына алган Вәсиләнең борын яфраклары киңәйде. Күзләре кысылды. Фоторәсемнең яртысын йыртып алып кесәсенә тыкты да, уйга батып, кулындагысын учына йомарлады. Фоторәсем учын пешергән кебек тоелды. Ул тагын да күңелсезләнде. Гөлфинә ни дияргә дә белмичә, Вәсиләгә карап аптырады. Вәсилә боягы уйнакчан Вәсилә түгел иде инде. Гел генә, җимешем, мәле, чүп чиләгенә ташла әле бу чүпне. Бала күз ачып йомган арада йомышны үтәп килде. Дәртләнеп түшәм юган Вәсилә салмакланды. Ахыр чиктә менгән өстәл өстеннән төшеп, диванга утырды. Ял итик әле, Гөлфинә, диде ул. Алар янәшә утырдылар. Фоторәсемдә әни түгел, Санька иде. Без үги анадан җәбер, үз атабыздан яклау күрмичә үскәндә, аңа кушамат тактык. Кушамат дигәнебез дә Сания исемен бызып, Санька диюдән узмады инде. Шушы өйне элекке күңелсез истәлекләр искә төшмәслек итик әле. Авыр хисләр тудыра торган бар әйберне ташлагыз. Монда аны хәтерләтә торган бер нәрсә дә булмасын. Рафиска да авыр бит аларны искә алу. Башка шелтәрләр элегез. Үзем биреп торам акча кирәксә. Син мине, укытучы була торып, бала чага кебек кушамат белән сөйләшә дип гаепләмә. Мин аны сиңа гына әйттем. Санька диюе аз әле аңа. Кайнатам әти, нигә ул хатынны балаларыннан артыграк күрде икәнсең? Сихерләгәндер ул аны. Бар булган вакыйгаларны хәтердән кичерәм дә. Көннән-көн шулай булуы ихтималына юрыйм. Шанасыңмы? Әти өстеннән тагын бер ир белән танышты әле ул. Авылдагы өемне карап кайтам дип китә дә, шул ир янында кунып кайта иде. Әти ул көннәрдә аның урынына фермада сыер сауды. Миңа кайнанам Сония бер ир белән чуала икән дип кайтып әйтте. Булай да бик беләсем килеп, артыннан ничек шымчылык итим дип үтәләнә идем. Имеш, кыйргына басам да, әтине хурлыктан аралыйм. Бер сессиягә барган вакытта форсат чыкты. Мин авылга кайтып бара идем. Бу шәһәр башында төшеп калды. Кулына зур сумка тоткан. Артыннан барып, мин дә шәһәр эченә таба киттем. Базарда сату иткән бер ир янына килде бу. Тегесе товарын иптәшенә калдырып, икәүләшеп еракта түгел бер иске генә йорт подъездына кирип юк булдылар. Кайткач әтидән сорадым. Ул авылдагы карт апасына күчтәнәчләр илтә китте. Бер уңайдан йортны да карап кайтам диде дип җавап кайтарды. Әтинең күзен ачарга тырыштым. Ә ул Саньканы яклады. Мине җыен юк бар чыгаручы дип ачуланды. Тимәгез аңа. Әйбәт ул, диде. Мин дөреслекне әйткән саен. Эй Аллам, сөйләсәң сүз, төртсәң күз. Бер вакыт Фәргать абый да җизнәсенең мондый хурлыкка төшүенә чыдый алмыйча, күзен ачарга булган. Гөльярдан ярты километр ераклыктагы елгага салган тәтәлесен карашырга әтине махсус чакырган. Шунда әйткән, атының өстеңнән сөяргә тота. Хурлык бит бу җизни дигән. Әти дәшмәгән. Аннан ерактанрак үтеп киткән моторлы көймә артыннан күзәтеп торган да булай дигән. Күрәсеңме? Әнә теге суны ярып үткән көймәне. Күрәм дигән абый. Күрсәң шул. 3 минутта үтми, эзе бетә көймәнең. Бу тапкыр җавапка байтак хушын җыя алмаган абый әтигә соңгы сүз итеп: Горурлыгы булмаган ирне нишләтеп була дигән. Моны миңа ирем сөйләде. Мин шуңа әйтәм. Сихерләгән ул әтине. Әнигә хәтерлим әле. Бер ират сүз катса да,
матур кием кисә дә бәйләнә иде. Әни йылый иде. Апа, шундый тормышта яшәп, сез ничек кыек юлга кирип китмәгәнсез? Ә бит күп начарлыклар өлкәннәр күзәтүе булмаганнан, чарасызлыктан эшләнә. Беләсеңме, Гөлфинә, безне туры юлга әйдәүче бер кеше булды. Ул безнең элекке мәктәп директоры. Исем китә. Шул кадәр зур хезмәт алып бару өстенә ничек безне дә йөрәгенә сыйдыра алды икән. Ә бит 150 бала укыйды ул чакта мәктәптә. Нык булыгыз. Туры юлдан бер адым да читкә чыкмагыз дип озатты ул Рафисны авылдан киткәндә. Алай гынамы? Уку йортына үзе алып барды. Күпләрнең әти-әнисе барды, ә безнең юк иде бит алар. Мин мәгълүм әкияттәге Маша булырмын. Түбә өстеннән кола күренә безгә. Вижу, Рафис дип бармак булгармын дип шаярткан ул Рафисны калдырып кайтканда. Миңа 10нчы классны тәмамлагач, пионер вожатый эшен тапшырды. Читтән торып укырга киңәш бирде. Әнә шулай Гөлмәрьям апа туры юл сызды безгә. Язмыш кыерсыткан кешеләргә ярдәм итү, бәяләп бетермәслек изгелек ул, Гөлфинә. Җай чыккан сайын рәхмәт әйтәм мин аңа. Шундый көчле кешеләргә карап сыкланам, алардан үрнәк алырга тырышам. Ул кайгыртучанлык күрсәтмәсә, кем белә, күтәрелү түгел, туры юлдан да бара алмаган булыр идек. Вәсилә бер мәлгә тынып калды. 20 еллап сакланган дигенә, пластмас череми, хәтер үлми. Җимешем, кире төшер әле син моны идән астына. Урыны шунда аның. Вәсилә Гөлгенәгә линейкасын сузды, һәм сикереп торды да, ашыгып өстәл өстенә менеп китте. Аннан, күп сөйләшәбез, төш вакыты җитә. Киңәшем шул, бер нәрсәне дә жәлләмәгез, булмаса булмый торыр. Йөрәккә тия торган бер әйбер дә калмасын. Өйнең аурысы чиста булсын. Күңелеңнән теләк телә. Начарлыклар ерак китсен, юкка чыксын дигән Гөлфинә җаныем. Апасының якын итеп сөйләшкәненә күңеле үсеп киткән Гөлфинә, уенын, чынын бергә кушып, көчле тавыш белән әйтеп салды. Апа, яңа җирдә яңача тормыш, Алла бирса. Үзе өстәл өстендә басып торган Вәсилә апасына карап елмайды. Вәсилә карап торды да, шаян кыяфәткә кереп, «Ура!» дип, кулындагы чүпрәген болгады. Ике хатын өйне яңгыратып көлделәр. Ике кыз бала башта аңышмый тордылар. Аннан алар да әниләре белән Вәсилә апаларына кушылып көлә башладылар. «Ура! Улла!» диешеп, юеш идәндә сикергәләделәр. Көлү тагы да көчәйде. Күңелләргә куаныч, өйгә шатлык тулды. 4нче бүлек. Юлдан тузан күтәреп сыйыр көтүе кайта. Шарт-шырт чыбыркы сызганы, сыйыр мөгрәгәне күңеленә куаныч бирде Таифәнең. Мондый мизгелләрдә аның сулышы иркенәеп китә, күңеле күтәрелә. Шуңа күрә ул кичкесеннән генә канәгать булмыйча, иртән дә күз карашы белән сыйыр көтүен озатып кала. Гөлфинә күршеләргә сөткә кирип китте. Алла бирса, үзегездә сыйыр алырсыз әле. Эй, курыккан идек, карап торган күмәк хуҗалык таркала дип. Рәхмәтләр яусын бу рәхмәт тукымына. Шулар гына яшәтә улны. Колхоз таркалса, сыйыр асрап булмый шул. Сөт каймактан башка тора алмаган бу тамакны нишләтәсең? Син кир, исән саугына була күрсен душкым. Сөтне мул бирә, Аллага шөкер дип озатып калды аны күрше апасы. Сары йомгакларны, үрдәк бәбкәләрен абзарга алып кирип яптылар да, капка төбендәге урындыкка чыгып утырдылар Таифә белән Гөлфинә. Озак утырдылар. Күңелгә тынычлык иңдергән, уйыткыч тынлыкны бозып, пыр-пыр килгән МТЗ тракторы белән күрше ирдә кайтып туктады. Авыл тагын тынып калды. Дәвәниләре белән әниләрнең кычагына кирип утырган балалар да изелеп йоклап китте. Ә инештә бер-берсен уздырып бакалар сайрады. Эй, авыл, синнән тамырлар өзелмәсен диде Таифә күңеленнән генә. Аннан алар өйгә кузгалдылар. Рафис кичке ашны ашагач чырмага менеп китте.
Булыт арасыннан күренгән кояш шырма тәрәзәсе турында иде ахыры. Көлтә нур яктысында шырма эченә күз ташлау белән торалар икән, диде ул куанып. Әйе, әйберләренең бер өлешен мәктәп елларындагы сумкасына сыймаганын мәрхүмә әнисенең шырмада яткан шәл яулыгына төйнәп кадакка аскан иде ул. Ашыга-ашыга яулык төенен шиште. Һәр конспект дәфтәрен ачып карады. Дәфтәр кырыена язылган язуны күрү дә күңелен кузгатты. Анда эшең үкерә, ашыйсың килә, эй бала дип язылган иде. Елмаеп, дәфтәр битен сыпырып куйды. Таныды. Язу дусты Дамирныкы. Күз алдыннан күңелле студент еллары үтте. Менә аның күз карашы мәктәп сумкасына тукталды. Рафис күңеленә якын сумкасын үрелеп алды. Ирексездән сумкага бәйле күңелсез хатирәләр дә яңарды. Чыланга кергәндә йыгылган Сониягә сәбәп кенә кирәк иде. Ул кадакта эленеп торган мәктәп сумкасын Рафиска атты. Гарык сезнең әйбердән монда, дип, күзеннән усал чаткылар чәчте. Рафис идәннән иелеп алган сумкасын кая куярга белмәде. Тавыш-талаштан туя белмәгән Сония шул ярсуы белән үкчәсенә дөп-дөп басып сервант янына китте. Менә бу чүп чарыңны я үзең ташлыйсың, я мин аларны, дип шкафның бер киштәсендә матур гына тезелеп торган китап дәфтәрләрне идәнгә алып атты. Рафис конспектларын елныкын елга ташламыйча җыеп бара иде. Шулар искә төште. Шул көнне сумкасына салып, шырмага урнаштырган иде ул аларны. Ә бүген кирәклеләрен алып калып, калганнарын мунча миченә тыкты. 2 көн конспект укып, теорияны исенә төшерде. Ә практика? Белгечлеге буенча бер генә айда эшләмәсә дә, практиканы әйбәт үткән иде ул. Бер класс укымаган сугыш чыры баласы, олпат агроном Хабибулла абыйсы гади тел белән бик яхшы дәресләр бирде аңа. Һәр кырның туфрак үзенчәлекләрен, җирне ничек һәм нәрсә белән тукландырырга, кайсы культура кайда яхшырак үсә, барын да сөйләде. Нигә аның янына бармаска әле, дип, Рафис кичтән үк Хабибулла абыйсы янына барырга ниятләп куйды. Таң атты. Салынкы болытлы көн туды. Кояш күренмәде, әмма Рафисның тынгысыз йөрәге алгысып типте. Кырга барам, кырга. Хабибулла кортка 2 җөмлә сүз җитте. Күрешеп сүз алышкач та, барам, улан, хәзер үк барам, диде ул, кыймага сөяп куйган таягын алып. Син мине теге пенсиягә чыкты, таякка таянды дигәч тә, кырларын онытты дисеңме? Юк. Мин шул җирдән чыккан, шул җиргә керәм инде. Хәер, барыбыз да шунда барасы. Тик җирдән яралганын оныта шул адәм баласы. Җирне кадерсезлиләр әнә. Йөрәк сыкрый шуңа. Кичә Шыкыр кырына барып килдем әле. Сөйләштем. Тыңлый ул. Дәшмичә тыңлый. Хабибулла картның таягы алдан элдерде. Рафисның сынаганы бар. Ярдәмчел, изге күңелле кеше үзенең кирәклеген тойса, һич тә үзен кызганмый. Хабибулла картта йөрәгенә канат куеп, ярты җаны шунда булган кырларына ашыкты. Бүген үк, хәзер үк барабыз димәгән иде Рафис югыйсә. Картны туктата торган түгел иде. Ул әле карт агрономга, әле кара болытлар куйырган күккә күтәрелеп карады. Шымланды. Рафисның һич тә олы кешене кырда өс башын юешләтеп йөртәсе килми иде. Картның күктәге болытларга исе дә китмәде. Излексез сөйләде дә, сөйләде ул. Җир тәрбияләсәң картаймый ул, улан. Кешеләр генә картая. Кирәксезгә кала. Аха. Җир ананы кирәксезгә калдырган илнең киләчәге юк. Тереклек бит ул. Рәнҗи. Рәнҗеш алган бер нәрсәдә мантымый. Рәнҗетмәгез җирне, тырышыгыз. Сез яшьләр,
анда идарәдә. Мин сиңа шулай эш аяклап йөреп торганда булышырмын әле. Сабан туйларын бетермик дип бардым Фәргать янына. Муладис. Такки шәшүне җиңеп чыкты. Әтеге туган җирен ташлаган Вазих малае Фатих кеше түгел ул. Куркытканнар диделәр. Курыккан ирмени ул. Вәт энем, исем китә минем. Кеше җаны тәне белән бирелеп, үләм, бетәм дигән колхозны сөйри, кайбер өстәгеләр майлы колҗа өчен пычрак эштән тайшынмыйлар. Булганды бу дөнья. Ә бит партия булганда, мондый баш-таклыклар өчен беләсеңме ни эшләтәләр иде? Аталар иде энем. Исем китә минем. Яуса, Хәбибулла абый юешләнер дә авырып китәр. Яумас микән? Рафисның борчулы уйлары шул тирәдә иде. Ул шулай да ялкынланып сөйләгән картның сүзен җипләргә кирәк тапты. Илнең асты өскә килде бит. Кабат капитализмга ишелеп төштек, Хәбибулла абый. Ә үзе тагын кара болытларга күтәрелеп карады. Ил дип ылан, илдә ни генә булмас. Ә менә кеше үзенең туган җирен кайгыртырга тиеш. Үзе өчен генә яшәгән кеше тере мәет ул. Чын мәет булсын. Әмма кеше күңлендә үлмәс булып яшә. Мин әле бүген төне буе ширләдем. Сине күргәч иң әүвәл бергә хезмәт куйган бабаң күз алдыма килеп басты. Ауруларымны да оныттым. Ошагансың да син аңа. Үлгәненә ничә еллар бар икән. Кыр түрендә йөргәндә гел аның белән сөйләшәм. Менә ул кеше, үлемсез кеше. Чын кеше шулай булырга тиеш. Рәхмәт, Хәбибулла абзый. Үзең дә практика вакытында минем остаз булдың. Мин дә сиңа рәхмәт хисләре белән яшим. Маладис, яхшылык онытылырга тиеш түгел. Алар шикер кырына килеп җиттеләр. Хәбибулла карт арпа уҗымына якын килде, җиргә тезләнде. Озаклап тишелеп чыккан үсентеләргә сөеп карап торды. Яхшы, тигез тишелгән диде ул, канәгать хәлдә аякларына басып. Соңрак урырбыз. Ходай матур көннәр бирсен. Булыр иншалла. Амин, Хәбибулла абый. Явар бу. Рафис борчылып, күккә күтәрелеп карады. Юешләнерсең дип, баядан бирле кайгырам. Син ял итми кайта алмыйсыңдыр. Хәзер яумый, кичкә генә ява. Әнә күк йөзен ничек каплаган, явачак хәзер. Яумый дим. Бездән китеп бара ул. Син ылан, табигатьнең тере барометрларына кара. Иртән чык төшмәде бүген. Кичкә генә явачак. Хәзер ява дисең. Сары чәчәкләр ябылмаган бит. Димәк, яумый. Аяк астындагы берәм-сәрәм калган тузганак чәчәге таҗлары ачык иделәр. Рафис уялып китте. Сынатасы килмәде. Сүз булсынга гына, тузганакларның вакыты үтеп бара икән, диде. Һәй, исең киткән. Сары чәчәкләр тузганак булып очса, без чистотил дип кенә җиффәргән канлы үлән сары чәчкәдәне, ул чәчәген аска исә. Тушны ява. Ә мин тагын юл буе яңгырда чыланырсың дип куркып килдем. Шуп үләннәрнең һава торышы турында сөйләгәннәрен аңласам, борчылмаганда булыр идем дип әйтергә мәҗбүр булды Рафис. Хәбибулла карт киткелдәп көлде. Син, ылан, табигать белән дус бул. Алар синең дус булыр. Табигать кешегә хыянәт итми ул. Кеше генә хыянәт итә. Кырларым дип сөеп сөйләш. Кырларыңда күп еллык пешән җирендә басып торганда, яңгырга чыланам дип борчылуыңны урынлымы, урынсызмы икәнлеген алсу кызыл башлы клевердан сорап белә аласың. Аларда әдәм акыллары бар. Яңгыр алдыннан җиргә игән чалма башларын яфраклары белән каплый төшәләр. Рафис кычкырып көлеп җибәрде. Хәбибулла абый, син бигрәк әкиятче бабай икәнсең. Аха, булыр әкиятче. Клеверда әдәм акыллары бар дигәннән көләсеңме? Әдәмнән дә акыллырак ул. Башны сакларга кирәк аны, агайны. Гомер иткәндә күрерсең әле.
Дөресте әйткән икән бу карт диярсең. Әйтсәм, тагын көләрсең. Син әйт әле башта. Җилсез көнне урман шаулыймы? Рафис яхшы түгеллеген белсә дә, көлүеннән туктый алмады. Шулай да җитдиләнергә тырышып. Җилдә генә шаулыйдыр ул, Хәбибулла абый, диде. Урта яшьләргә җитәрсең әле. Дөньяви уйларга чумарсың. Урманнарга кереп уйланып та йөрерсең. Әгәр җил булмаганда урман шаулавын ишетсәң, һәм ул җәй айлары булса, кайтырга ашык, юешләнерсең бу явымга. Ә кыш шауласа, буранга ылан. Ничек инде урман җилсез шауласын? Алай димә, җан ияләре алар. Димәк ки, син ява дип сөйләнгән кебек, алар да бер-берсенә ява дип шаулашалар. Рафис көлми булдыра алмады. Хәбибулла абый, үтерәсең бит көлдереп. Шаян булуыңны белә идем, әмма бу кадәр үк дип белмәдем. Телевизор, радиодан һава торышын тыңлап торасы юк икән. Синең янга гына элдерермен. Юк, ылан, алай ярамый. Агроном кешедән сорарга тиеш түгел, үзе белеп йөрергә тиеш. Рафисның авызы бик тиз җыелды. Карт дәвам итте. Кырларыңның иң түрендә, чыршылык тирәсендә булганда, бүгенге кебек яңгырда калудан шомлансаң, чыршыларга күз сал. Яңгыр алдыннан аларның ботаклары салынып төшә. Шайтан таягы? Ул таягы белән билчәннән азрак аерылып торган үсемлеккә төртте. Иң ышанычлы билгеләүче. Аңа чәчәк атарга бик иртә әле. Әлегә бер сөям генә. Әнә кара. Рафис Хәбибулла карт төртеп күрсәткән үсемлеккә карады. Бу як кырлар читендә адым сайын ул. Яңгыр явасы булса, шайтан таягы чәчәге чәнчеми. Аның чәнчкеләре чәчәк башына кысыла. Рафис моңарчы әллә ни игътибар итмәгән ачык шәмәһә алсу чәчәкле биек шайтан таягын күз алдына китерде. Бу ачышлардан аның күңеле ачылды. Ул үз алдына елмаеп куйды. Шу бүләне генә димә. Хикмәти дөнья бу. Сүз тәмен белеп кенә сөйләшә белгән Хәбибулла карт, бераз сүзсез басып торгач, яшь юрга сыман топтангалап торды. Сизелерлек күңелләнеп тә китте. Рафис нидер әйтәсе барын сизеп, карт агрономнан күзен алмады. Карт күз карашын юкә үсентеләренә төбәп әйтеп куйды. Син яшь шул, ылан. Нинди явыз, чәнчке телле хатын да сөелер алдыннан юашланып, иркенәеп китә. Бусын сиңа гына әйтәм, ылан. Йөзендә елмаю җәйрәгән картның күзләрендә яшьлек чаткылар уйнады. Усал дигән даны чыккан Җәмилә апаң белән 50 ел яшәгән Хәбибулла абыеңның хатын-кыз дөньясына булган күзәтүләре дә хайран күп. Ул баш игәп Рафиска күз кысты. Урман, иген, кыр чәчәкләре генә карап йөргән димә син Хәбибулла абзыеңны. Хәбибулла абзыеңның да әнә теге яшь юкәләр кебек төс, шәп чаклары бар иде. Карт мут кына тешсез авызын йырды. Рафис кыр яңгыратып килде. Әйтерсең, ул яңгыр явар дип бер дә борчылмаган, кырга да күңелле генә килгән. Хәбибулла картның сүзе бетмәгән иде. Яңгыр алдыннан шайтан таягы чәнчеми дидем. Шулай инде. Шайтан таягы белән хатын-кыз бер ул. Көлеп туя алмаган Рафисның яңгыр явар да Хәбибулла карт чыланыр дигән уе юкә посадкасы артына ук кирип качты. 5-нче бүлек. Ачык тәрәзәдән кергән иртәнге салкынча һава тәрәзә челтәрен җилкәндәй кабартты. Сандугачлар белән бергә уянган нәни Илмирны әнисе яңа гына бала арбасына салып кергәнен исенә алып, Тайфә урамга чыгып китте һәм арбаны җилсез якка күчерергә булды.
Эй, җимеш улым, уяндың дамы? Бигрәк аз йоклыйсың. Әтиең кебек уңган булырсың, Аллаһ боерса. Ай-ай, кирелә, кирелә. Үс, улым, үс әйдә. Дөнья бик киң, сыярсың. Аягың җиргә терәрсең, башың күккә сузарсың. Бу җирләргә сыймасаң, галәмнәргә чыгарсың. Күчтәнәчләр ап кайтып, әнкәеңне сыйларсың. Тайфа арбадагы баланы башыннан аягына кадәр сыпырып сөйде. Артына Гөлфинә килеп басканын абайламады да. Гөлфинә Тайфәне артыннан кычты да: "Эй, Тайфа апа, сиңа балаларны күпләп табып үстерергә насыйп булса, ни кадәр тел байлыгы биргән булыр идең аларга?" Алай димә, йөрәккә тия. Ярый әле берәү генә булган дим мин. Гөлфинә әлеге сүзнең мәгънәсенә төшенә алмады. Үзенекен сөйләде. Гаҗәеп тел байлыгы синдә, апа. Кайчак көнләшеп куям хәтта. Миндә юк бит ул кадәр. Аның каравы, синдә акыл хәттин ашкан. Эй, рәхмәт инде. Илмирым белән сөйләшеп туймыйбыз, әйеме улым? Тайфа сабыйны кулына алып, янәшәдәге скамьягә утырды да, төз өстендә сикертә башлады. Динки динләсен, моны кызлар өндәсен. Бу бармасын, назлансын, кызлар эче ут янсын. Шәбәк әткәсе, биеп тора әнкәсе. Такмак әйтә апасы, эзелеп тора тәтәсе. Авызын, күзен мимылдатып карап тора әпкәсе. Эй, әнкәсе. Вакыты булды дип беләсеңме, бердән бер йөрәк пәрәсе Илнурын шулай сөеп утырырга Тайфа апаңның. Тормыш ул, ормыш. Улыбыз кечкенә чакта гаилә тормышының бар рәхәтен җуеп, ир истән йөрде, эчте, тормыш алып баруны онытты, аннан йөрәкне пәрә-пәрә китереп ташлап китте. Озак та үтмәде, якты дөнья белән хушлашты. Мин дә хатын-кыз булуым белән саубуллаштым, ирләрчә тормыш итәргә ябыштым. Тел байлыгы күңел түренә кереп посты. Авыз эчендәге биктә торган тел, кысылган теш астыннан әллә нигә бер кирәктәгенә сайрады. Эй, дөньялар, гомерләр диген. Ике хатынның да телләре, ирексездән тешләре артына бикләнде. Сабыйның сөйләр сүзләре күп иде. Әнисенә карап, ығы килде ул, авызын җәеп көлде. Эй, улым җимешем, ни дисең син? Кил әле үземә, авыл малае. Гөлфинә шут итеп үбеп, улын алдына утыртты. Тайфа апа, авылда рәхәт булса да, каладагы фатирны да сагынам әле мин. Элек яшәгән җирдә якын. Син фатирың белән бергә Илмираны да сагынасыңдыр әле. Ул фатир күңелемә газиз булмады бит минем. Анығымнан бигрәк улымны сагынам, улымны. Баланың 30 яшьтәгесе дә, 50 яшьтәгесе дә бала шул анага. Илмирны да, Илнурымның кечкенә чагы дип сөйдем әле бүген. Такмак такмазаларыңны язып алырмын әле. Син мөнәҗәтләрне бик матур килисең. Каян беләсең әле син минем мөнәҗәт киләгәнне? Калада стена аша күп ишеттем. Тайфа Гөлфинәгә кискен генә борылып карады. Бераз сүзсез торганнан соң, барысы да китеп беткәч көйли торган идем шул. Моң зарларымны шуларга салгач, җиңеләеп китә торган идем. Сезгә ишетелгәнен уйлап та карамаганмын. Куш кайында яшәгәндә, авылдашларның кайгы хәсрәтләрен күңелемнән кичереп, бәйтләр чыгара торган идем. Мөнәҗәт риваятләрне бик яраттым мин. Ялгыз хатын моңланырга ярата бит ул Гөлфинә. Язып алырмын әле, яме? Мин дә халык иҗаты белән кызыксына башладым. Тәрбияви асыл ята бит аларда. Бала табып өйдә яткач та, педагог бит инде мин, апа. 4 ел булса да укыттым. Тагын эшләрсең, Алла бирса, улыңны карыйм, эшлә дип әйтер идем. Сезнең өстә яши алмыйм шул. Көзгә таба китәрмен мин бер юл салып. Апа, ашыкма.
Әгәр китәсең килү яхшы түгеллектән генә икән, башка бу сүзеңне әйтмә. Дәү әнисез без берни эшли алмыйбыз, күрәсең. Ашыкма. Аллаһ Тәгалә үзе күрсәтә ул юлны. Тайфа гүя бу сүзләрне ишетми иде. Ул күз карашын еракка төбәгән хәлдә утыра бирде. Илнурга кечкенә чагында әкиятләр, риваятләр күп сөйләдем мин. Еш кына сак белән сык бәйтен кили идем. Хәзер генә уйлыйм. Ялгышканмын сөйләп. Ир баланың күңелен нечкәртергә ярыймысың? Педагог булып туарга кирәктер шул. Ялгышканмын. Нигә алай дисең, Таиф апа? Нык холыклы ир бала үстерә алмаганмын. Гел күзәтү астында тотып, артык тәрбияләп, иреген кысканмын. Я инде, Таиф апа, хатыны шундый иде аның. Атта да, тәртәдә дә гаеп. Ир нык холыклы булса, хатын кубызына биеми ул. Хатын кылы булган ирләр электә булган. Бер минем малай гына түгел ансы. Риваятны генә искә ал әнә. Нинди риваят ул? Беләсең син аны. Ана йөрәге турында. Мәктәптә бер иҗади кичә әзерләгәндә бишек җыры өйрәнгән идем. Шул бар белгәнем. Татар халык иҗатыннан ерак үстем шул мин. Сөйләле апа. Сөйлә дисең, гыйбрәт ал Гөлфинә. Илмирны нык ир бала итеп тәрбиялә. Ана белән ир бала мөнәсәбәтенә кагыла бу риваят. Бик борынгы заманнарда яшәгән икән ди ялгыз анасы белән бер егет. Егет бер кызны яратып йөри икән. Егет мәхәббәтен белдереп кызга тәкъдим ясаган. Әгәр әниеңнең йөрәген алып килсәң, ризалыгымны бирермен дигән кыз. Нишләсен егет? Кайтып, анасының йөрәген ала, йөгрә-йөгрә кыз янына барырга чыга бу. Ул шул кадәр нык йөгрә, хәтта юлда яткан ташка да игътибар итми һәм абынып егыла. Шул чак егетнең кулындагы ана йөрәге телгә килеп, аягың авыртмадымы, улым, ди. Уф, Алла сакласын, Таиф апа. Риваят кенә дисәк тә, без барыбыз да аналар шул. Йөрәгебезне тимер калкан итеп, гел бала саклыйбыз. Кирәкмәгән урында да яклыйбыз. Сөйләрмен димәгән идем. Йөрәк кузгалды. Бусы Илнур атлы угыл белән Таифа карчык риваяты. Тыңла. Калага барган сайын кыда-кыдагыйларның тәкәббер, усал затлар булуын, киленнең улымны сонламавын күреп, йөрәгем авыртып кайта иде. Илнур аларда яшәде. Улымның сонсызлыгына бик бәргәләнеп яшәдем. Гөл шуны уйлап уйга батып йөргәндә, 2 тапкыр егылып имгәндем. Соңгысында аягымны сындырып озак кына урын өстендә яттым. Ул елны кыш карлы булды. Кар күмеп киткәндә, ишекне дә ача алмаган көннәрем бар иде. Күршеләр казып чыгарды. Шуннан мин барысын да исәпләп, шыгырдап торган нарат бүрәнәдән салынган яңа йортымны саттым. Улыма кооператив фатир алырга акча бирдем. Улым алган фатирда килен ул кадәр кәпрәймәс, улымның сүзе сүз булыр дип уйладым. Ялгыштым. Калганыннан син хәбәрдар. Таиф апа, юаштан юан чыга диләр инде. Теге ызгыш чыккан көнне Илнур эчкән дигән иде Рафис. Сине дә куып чыгардымы ни соң ул? Юк, Гөлфинә, кулмады. Үзем чыгып киттем. Гафу итмәслек сүз дә түгел сүзе дә. Мин киленгә кешечә яшәргә комачаулаучы булуымны аңлаган идем инде. Илнур миңа шуны кабат аңлатты. Надия сине яратмый. Берәр бабайга кияүгә чык дип ялварды. Бары шул гына. Ана артык кашык булдымы инде? Нинди яхшылык өмет итәргә кирәк? Дәвәни! Икесе дә тавыш килгән якка борылып карадылар. Әу, кызым, тырдыңдамы? Таифа Гөлгенәне кычты. Сеңлең уяндымы? Гөлгенә баш игәде. Күзен кысып-кысып карап торды да, уялып кына дәү әнисенә пышылдады. Мин синең белән чәй эчәм. Абау! Минем барымны да белми башладылар, диде Гөлфинә үпкәләгән булып. Гөлгенә әнисен кочаклады. Синең сары җимешең юк шул. Дәү әнинең бар. Килештеләр. Гөлфинә,
Мин шәй ишертим кызларга. Син эшләреңне эшләп бетерергә тырыш. Рафис фатирыгыздан йорт җиһазларын алып кайтам дип китте түгелме соң? Аннан әйбер ташыганда ыгы-зыгы булыр диде Таифә. Гөлгенәне җитәкләп өйгә кереп барышлый. Әйе апа, шуңа чыккан идем дә. Күп сөйләштек шул. Авылда рәхәт. Син янда булганда тагы да рәхәт. Син апа, уңайсызлану дигәнне оныт яме. Бар да яхшы булыр, Алла бирсә. Ишек тоткасына тотынган Таифә рәхмәтле күзләре белән Гөлфинәгә каерылып карады. Алтынчы бүлек. Укытучылар бүлмәсе якты, зур иде. Шулай да яңа кеше буларак, бер дә күрмәгән, белмәгән коллективта үзен уңайсызрак сизде Гөлфинә. Ләкин бар да гади иде. Дәресләр булмау сәбәплеме, спорт костюмыннан килгән һәм хәтта аягына галош кигән укытучыларны күреп, мизгел эчендә каладагы коллективы белән чагыштырды. Иң затлы костюмын киеп килгән Гөлфинә үзен кара каргалар арасында ак каргадай хис итте. Гөлфинә Хәмитовна, мәктәпкә рус теле һәм әдәбияты укытучысы кирәк. Сез нәкъ шул факультетны тәмамлагансыз. Шәһәр мәктәпләренең берсендә эшләргә дә өлгергәнсез икән, диде директор Зөлфия Галимовна. Ни диярсез? Әйе, эшлисе дә килә. Рәхмәт. Әмма улыбызга ни бары 5 ай гына бит әле. Әниегез бар бит өегездә, булышыр. Барыбыз да әбиләргә калдырып эшләп йөрибез. Әнисе түгел ул аның, Зөлфия. Вәсилә тартынып кына утырган Гөлфинәгә ярдәм итеп, сүзгә кысылырга булды. Гөлфинә барысының да сораулы карашын күреп: "Ул безнең элеккеге күршебез. Вакытлыча бездә тора. Аның белән сөйләшеп карармын мин. Аннан җавап бирермен", диде. "Әйе, сөйләшегез әле. Җавап уңай булса, яхшы булыр иде. Ә каяндыр килгән укытучыга ышанып та булмый. Ышатмыйча китеп бару ихтималы да юк түгел. Фатир мәсьәләсе дә катлаулы." Гөлфинә мәктәп белән танышып йөрде. Гөльярдан шактый гына күренекле кешеләр чыкканлыгын белеп сокланды. Кайтышлы кибеткә керде. Бер хатын күзен кысып карап торды да: "Син Госман килене ахыры", диде. Гөлфинә иң әүвәл баш игәп елмайды. Җавабын да көтмәстән: "Каршы күршегез Хәкимә апаң булам мин. Ут мазар чыгарырлар да янгын булыр дип гомер буе шомланып яшәдем. Инде балкып янган тәрәзә утларыгызга карап сөенеп бетә алмыйм. Аралашып яшик. Яшьләрне бик яратам мин", диде эчкерсез елмайган хатын. Ул кешеләрнең шулай күтәреп алулары күңеленә куаныч бирде аның. Гөлфинә халык арасында бер чыгуда күргәнен, ишеткәнен Таифә апасына сөйләде. "Халыкның үз итүе яхшы, кызым", диде Таифә, бераз эндәшми торганнан соң. "Бу йорт күп еллар каралмаган икән. Сезгә акча күп кирәк булыр әле. Ярый, 1 ел карармын Илмирны, эшләрсең. Ашыгыр, китәр җирем юк, ярдәмем булыр. Киләсе елга бакчага да бирә алырсың, аннан күз күрер", диде. Гөлфинәне яңа дулкын бөтереп алды. Бераз шүрләде дә. Яңа коллектив, яңа укучылар, яңа җирлек, мәктәпне, балаларны ярату, һөнәренә бирелгәнлек һәм авырлыкларны, һәр борчуны җиңәрлек көч-куәт, дәрт-дәрман бирде аңа. Ул рухланып, канатланып йөри башлады. Аңа августтан эшкә килергә тәкъдим иттеләр. Җиденче бүлек. Председатель Фәргать белән яшь агроном Рафис иртә таңнан караңгы кичкә кадәр игеннәрне кайгырттылар. Булган техниканы сафка бастыру күп вакытны алды. Яңа белгечләрне шаян, карт агроном югалып калмаска, оптимист булырга, шулай ук сабырлыкка да өйрәтте. Инде Сабантуй үткәрәсе дип чабуладылар. Йыгыл, шуыш, үрмәлә, теләсә кайдан акча тап. Халыкның традициясын югалтасы түгел. Өй салучы белән өйләнүчегә булышам дигән Ходай. Сабантуй үткәрүчегә дә булышмый калмас. Шту сүз.
Бұрынғы бәйрәм иш ул. Тез буыннарыгызны сыйга айтмагыз әле сез ыланнар, дип, сүзе белән сүзде Олпат агроном. Июньнең соңгы атнасында авылда сабан туе гөрләде. Халык канәгать калды. Кичен куанычлы йөзен балкытып, Фәргать Рафисларга килеп керде. Гөлфинә, мин бүген 3 атна кигән авыр толыбымны иң башыннан сыдырып төшергәндәй җиңеләеп калдым. Рөхсәт ит шушыны Рафис белән эчәргә, диде ул, Гөлфинәдән уңайсызланып кына куйныннан коньяк чыгаргач. Мин сүз әйтмим, үзегез чамалагыз. Тик өйдә утырмасагыз иде. Балалар күрүен теләмим. Бәлки сезгә аулакта бакча инде табын әзерләргәдер. Бик тә яхшы булыр, килен. Рафис, син ни дисең? Нигә эндәшмисең? Әллә минем белән утырырга теләмисеңме? Диде Фәргать уены чыны белән бергә. Син бит миңа түгел, Гөлфинәгә әйтәсең. Нәкъ кешесенә мөрәҗәгать итәсең, абый. Дөрестән дә безнең гаилә начальнигы ул, дип Гөлфинәгә ымлады һәм мут кына елмайды Рафис. Гафу итегез. Эшкәч, кеше күзенә күренмәгез. Сез үрнәк булырга тиеш дип беләм. Хатын иренә мәгънәле караш ташлады. Әлбәттә, алтыным. Абый, проблема хәл ителде. Аулакка бакча өенә әйдә. Ике туган кочаклашып бакчага юл алды. Гөлфинә бу эш кешеләрнең алны-ялны белми сабан туе үткәрүдә авырлыклар кичүен үз йөрәгеннән кичергәндәй булган иде. Милли бәйрәмнең оешкан төстә, тыныч һәм күңелле үтүенә чын күңелдән шатланды ул. Шуңа да рәхәтләнеп сыйларга әзер иде үзләрен. Булар тагын кайчан ял итә алыр дип, җитез генә тавык турап, кирәкле нәрсәләрен булгатты да шашлык пешерергә тәкъдим итте. Ирләр куаныч белән учак үрләттеләр. Акрынлап кичке караңгылык инде. Шул караңгылыкта ябалак-ябалак ак кар яуган кебек, тупыл мамыгы уйнаклап бетерилде. Ак мамыклар җиргә төшәсе килмичә, ирләрнең кирфекләренә кундылар. Фәргатьнең чалара башлаган чәченә сарылып шаярдылар. Гөлфинә гаҗәеп ямьле бу кичне тәрәзәдән күзәтте. Рафисның кара мыекларына кунган ак мамыкларны әледән-әле сыпырып куюы Гөлфинәгә бик тә ошый. Шашлыкның хуш исләре тәрәзә ярыкларыннан өйгә керде. Бакчага чыгарга ымсындырды. Әмма әдәп дигән нәрсә итәк чабуыннан тартты. Чакырсалар да чыкмады. Бакчада матур гына утырган ирләргә Таифәдә күз төшергәләде. Ирле тормыш шул, дип көрсенде ул. Эшә белеп кенә эшсә иде ир заты. Инде караңгылыкта утлы күмерләр генә җимелдәшәләр. Без үрләткән учаклар сүнмәсен. Юллар ак булсын, диде Фәргать шәркәсен күтәргәндә. Төнне чит ят фатирда әрле-бирле йөренеп үткәрде Фәргать. Үзе өчен әллә ни борчылмады. Гаиләсе өчен, Рафис белән Гөлфинә өчен борчылды. Кайда икәнемне белмиләр бит, дип уфтанды ул. Әйртән аның янына Сафуан белән Шамил Гарипович килделәр. Арган булгансыздыр. Ял итсен дип, сезне кайгырттык, иптәш Фәргать Сахибгараевич. Яңа урында йоклап булдымы? Фәргать ачулы караш ташлады да арты белән борылды. Эш баруы ошамадымы, диде ул борылмый гына. Бу синең беренче һәм соңгы уңышың. Фәргать борылып, исполком председателенең йөзенә нәфрәт белән карады һәм ирен читенә елмаю кундырып әйтә куйды. Әйе, мин эшләп арган идем. Йокладым. Ә менә сез, 3 атна йоклый алмаган икән. Авызыңны белеп аш. Мәңгегә йоклап китә күрмә. Лотфуллин артыгын әйтеп ташлавын аңлады. Йөзе үзгәрде. Ә мин үлемнән курыкмыйм. Син нәрсә, шаярттым гына. Мин бит сиңа гел яхшылык кына телим. Син генә аңламыйсың. Бик яхшы киңәшем бар. Онот син ак юлны. Әйтмәде димә. Тыңламасаң үзеңә үпкәле. Фәргатькә мондый уеннар яңалык түгел иде. Бик каты ачуы килсә дә дәшмәде. Яңа куртларын гына биетте. Фатирга эре генә килеп кергән Шамил Гарипович салмак кына атлап чыгып та китте.